Победителем становится лента ЗВ2. Зуфара Давлетшина. Менә ул куанычлы мизгелләр. ТНВ журналистларын халыкара кино фестивалендә бүләклиләр. Дистәләгән фильм арасыннан иң яхшысы дип безнең каналныкы табыла. Хезмәттәшләребез шатлыкларын яшерми. Җибәргәндә барыбер инде җиңүгә ышанасың беразына. Минем документалист буларак беренче тапкыр инде дебют дип әйтик инде. Иң яхшы телевизион документаль фильм дигән дәрәҗәгә чыккач инде бераз горурланам инде үземнең эшем белән. Время вспомнить халыкара кино фестиваленә 70 гариза килгән була. Финалга 26-сы уза. Зөфәр Дәүләтшин һәм Андрей Ключниковның ZV фильмы җиңүче. Бу картина әле узган атнада гына Казанда узган Батырлар чоры дип аталган фестивальдә дә дипломга лаек булган иде. Мы находимся в зоне проведения специальной военной операции, но наша история не про боевые действия. ZV фильмы ике өлештән тора. Аны хезмәттәшләребез махсус хәрби операция зонасында командировка вакытында төшерде. Хәрбиләр, җирле халык, аларга булышучылар. Фильм андагы чын барлык турында. Украинада фашизмның ничек барлыкка килүе, Донбасс халкы кичергән газапларга аерым игътибар бирелә. Сугыш турында түгел безнең фильмлар. Безнең фильмлар кешеләр турында. Безнең егетләр турында, анда доброволец булып киткән егетләр турында, шунда яшәгән кешеләр турында, ташлап китмәгән кешеләр турында, мобилизованныйлар безнең инде шунда кайсы теләгән, кайсы теләмәгән, ләкин барыбер хәзер инде аңлаганнар. Без монда дөрес килдек дип әйтәләр инде. Был на фестивале, видел, как зритель плачет. Фестивальләрдә тамашачы фильмнарны йылы-йылы каравын күрдек. Хатын-кызларда, ир-атларда. Фильм ахырында кул чабалар. Димәк, без андагы тормышны күрсәтә алганбыз. Бу бөтен команданың, журналист, оператор, монтажер, машина йөртүчеләрнең уртак уңышы. Зөфәр Дәүләтшин белән Андрей Ключников махсус хәрби операция зонасында 3 тапкыр булды. Шул исәптән Россиянең 4 яңа төбәгендә дә анда бару журналист эшчәнлегендәге иң истә кала торган вакыйгаларның берсе ди егетләр. Снарядлар жата, миналар, җимерелгән йортлар, кешеләр утсыз, җылысыз, газсыз. Беренче шок булды инде. Монда шартлый, тигендә шартлый. Аннары күнегәсен, уйлыйсың инде менә безнең егетләр монда инде елдан артык эшлиләр. Мондагы кешеләр, шунда яшәгән кешеләр китмиләр. Алар монда шулай иттереп яшәгәч, минем ни хакым бар аны куркырга дип. Хәзер ТНВ командасы махсус хәрби операция зонасында төшерелгән 3нче фильмны әзерли. Исемен әлегә сер итеп саклыйлар. Тамашачы аны безнең каналда август ахырында күрә алачак. Илгиз Шакуров, Ләйсән Сәетова, Андрей Ключников, Яңа Гасыр каналы.